Xayrlı kеш 1 dekabrdan 10 dekabrga kadar respublikamızda invalidlar dekadası bara. Şu oңайдан iğtibarına autiz, DCP, Down sindromlu bolalarga yöneltəsimiz kile. Hem yoqatı çünkü Россия Federasyasının Selametlik Ministerliğinin 2023 yılғы көрсәткечләренә күз салсак, сәламәт булмаган сабыйлар саны 10%-ка арткан. Моның сәбәпләре нидә? Үзенчәлекле баланы әти-әнигә ничек кабул итәргә кирәк? Җәмгыятьтә андый балаларга караш нинди? Кунакларыбыз белән шушы һәм башка сорауларга җавап эзлик бүген тапшыруда. Рәхмәт килгәнегезгә, әйдәгез башлыйк. Әлфия, иң беренче сорау сезгә булыр. Шуннан да менә әйтеп киттек, соннарга күз салсак 10%-ка арткан сәламәт булмаган балалар. Нәрсә белән бәйле бу? Шуннан да шулаймы? Bu şunlukta da şulay. Ne için degende? Çünkü hazır yaş hatın kızlarının bala tabu yaşı artıp bara. Birinci güne tabuşlar tabu umumen alganda indi. İkinci, üçüncü tapkanda da indi. Hem indi hazır mesela hatın kız ol dünyaya kelgende indi определенный күзәнәкләр белән туа. Hem ул безнең яшыбыз барган сайын кимегәннән кими бара. Hem indi хәзерге әгәр дә социумга карасак, безнең экология, бездә стресс, безнең ашау привычкалары, алар барсы да уже үзгәреп бара. Һәм шунлыктан хатын-кызлар үзләренә зыян салалар. Именно күзәнәкләренә карата, һәм инде генетически яктан ул күзәнәкләр тиешенчә балага үзенең кирәк генетикасын биреп алмый, теге тиеш формада. Һәм инде шул вакытта поломка башлана геннарда, бит инде синдром Дауна хромосомный заболеванияларга керә, генетический заболеванияларга. Һәм инде шунда, мәсәлән, әгәр дә сау сәламәт балаларда 2 хромосома булса, инде синдром Даунада ул 3 хромосома була, именно 21-нче хромосомада, һәм шул яктан бездә инде менә шундый балалар барлыкка килә. Һәм тагын инде сәбәпләр. Сәбәпләр бик күп хәзерге көндә. Беренчесе ничек тормыш итүебездән тора. Экологиялар безнең гел яхшы якка гына бармый. Шәһәрдә торучыларның гомумән и бигрәк тә күбәйдә хәзер бала алып кайта алмый торган хатын-кызлар. Һәм алар ярдәм сорап баралар больницаларга. ИКО дип әйтгәндә, ИКО эшләтәләр. Күпчелек сәбәп, наверное, даже шушы ИКОлардан да тора. Хатын-кызның әгәр дәген организмында бала алып кайтырга не располагается икән, ярдәм итсәк тәген аларга бала алып кайтырга, хатын-кызның организмы не рассчитан аңа. Шуңа күрә үзенең генә тормышын түгел, ул бит 2 я 3 бала булырга мөмкин. Шуңа күрә авырту балалар күбрәк туа дип әйтәсем килә. Нинди авырулар күбәйде? Менә без әйттек, аутизм, Даун синдромлы балалар, ДЦП, тагын нинди авырулар бар? Һәм менә бу өчесеннән санап киттем, бит кайсылары ешрак очрый. Хәзерге заманда мин үзем күбрәк детский церебральный параличлар белән эшлим. ДЦП балалар бик күп, елдан-ел арта бара. Һәм бигрәк тә күбәйде коронавирустан соң дип әйтик. Бигрәк тә күбәйде генетический заболеваниялар. Һәм ул заболеваниялар безнең даже ничә еллар укысак та, ничә еллап эшләсәк тә, без белми торган, халык белми торган авырулар барлыкка килә башлады. Моңа кадәр булмаган дип әйтәсегез киләме? Моңа кадәр булмаган авырулар барлыкка килә башлады. Любой хромосомада может сломаться ген, һәм шуннан уже ул менә шуннан да аны исследовать итәләр инде, менә ИКО турында әйтеп киттеләр. Өстисе килә шулай берне, хәзер әгәр дә гаилә алып кайтасы гаилә ИКОны ясатканда беләсе килә икән, туачак балында нинди чир булырга мөмкин икән, аны хәзер тикшертеп була. Генетик паспорт турында бараймы? Генетик паспорт ул башкача, генетик паспорт ул башка берне ан күрсәтә. Һәм инде ул әлбәттә бушка түгел, әлбәттә ул әлбәттә моңа барысы да бара алмый. Һәм шул нияттән инде ИКО арасында, ИКО ясаткан хатын-кызлар арасында тоже пороклы балалар туа кызганычка каршы, но моны кичектерергә була. Әгәр дә инде менә ИКОга баргач битенләр аңлашылай, күпме акча түккәннәр, күпме теге нервлары, күпме сәламәтлекләре какшалган бит инде. Шуны хәтлек үткәннән соң андый баланы тудыру әлбәттә ул морально, эмоционально бик кыен. Һәм инде шуны киңәштәсе килә, әгәр дә шуның хәтлек юл үткәннән соң, менә ул анализны ясап, инде белергә нинди ширләр
көтәргә була туачак бала турында. Бер популяр соравынга бирмичә калдыра алмыйбыз, чөнки ике фронт бар ата-аналар арасында прививкаларга карата инде прививкаларның моңа катнашы булырга мөмкинме? Берәр аек акыл белән әле фикер ясаучы кеше бармы безнең илдә? Ата-аналар менә прививкага сылтарга яраталар. Имеш, аларның балалары сау-сәламәт туганда прививка ясатканнан соң менә шундый хәл килеп чыккан. Юк, да он уже ананың карында ятканда беленә туачак. Без гомумән ширләрне әйтәбез. Балалар турында Бул бит инде аутизм менә ана карында формулаша әйтәләр бит ППЦНЖ. Перинатальное поражение центральной нервной системы. Баланың нерв пластинасы 2 атна да формулаша башлый. Шул вакытта әле ана кеше үзенең йөкле икәнен дә белми. Бу вакытта ул тешләрен агартырга мөмкин, тагын барса нәрсәләр эшләргә мөмкин. Без бит инде күбрәк интернет челтәрендә утырабыз, гаджетлар белән эш итәбез һәм стресс. Нерв киеренкелеге кичерә әни кеше, шунлыктан барлыкка килә төрле авыртулар. Тугач прививка ясагач. Тугач прививка ул просто әйтәләр бит триггер дип, ул аны кузгалтып җибәрә. Әгәр дә ул прививка булмаса, бәлки ул кузгалтып та җибәрмәс иде. Шуның өчен хәзер бәлки соңрак чыгыр Луиза. Балаларны тикшерергә кирәк. Бала тугач та баланы тикшерү дигән нәрсә юк, күбрәк прививка ясый башлыйлар. Безнең күп кенә балаларыбыз хәзер туганда уже травма белән туа. Җитлекмәгән соң ул чыгарга мөмкин. Хәзер роддомда туганда һәрбер баладан алалар 48 хромосомный, 48 бугайлы 46 мы ялгыш буталырмын дип куркам, хромосомный заболеваниега кан анализын. Һәм аны җибәрәләр Мәскәүгә. Шуннан әйләнеп кайта. И предрасположенность бармы, әллә юкмы икән? Сакланып торырга кайбер генетический ширләргә карата. Һәм әгәр дә Мәскәүдә аны тикшергәннән соң берәр нинди шик туа икән, чакыралар генетикларга, бала белән әнкәсен бергә кабат алалар канны, кабат җибәрәләр Мәскәүгә. Кайчан башланды бу? Чөнки менә 2022-нең ахыры иде бугай инде ул ялгышмасам. Bizim bala 21-дә туды, шуңа күрә мондай бер хәтерләмим. Ярый, менә мондый бала туды. Үзенчәлекле бала дип әйтик инде без аны бүген, ниме? Ничек кабул итәргә? Баладан бигрәк үзеңнең яңа тормыш рәвешеңне дип әйтегән. Әйе, сезгә карап әйтәбез инде чөнки. Мондый баланы кабул итү үзеңнең бала булгачтан кабул итәсең инде, аны итмәенчә хәл юк. Менә иң беренче башта бер туктаусыз уйлар инде, ни өчен бу булай булды. Чөнки нормальный тормыш алып барабыз инде, матур тормыш алып барабыз, бала ни өчен булай туды. Мондай бала тугачтан авыр дип кенә әйтү бик дөрес булмас. Бик авыр барлык ата-аналарга да. Чөнки моның беренче 3 ай сәбәбен эзләп үтә. Моның сәбәбен табып булмый, аннан соң инде интернет челтәренә кирип китәбез, анда нәрсә эшләп була. Безгә инде шул интернет ярдәм итте инде, сүздә юк, бар специальный сайтлар безнең балалар өчен. Мин инде үзем шәхсән аларга шылтыраттым. Алар бик күп китаплар җибәрделәр, сүздә юк, бу китаплар миңа бик күп ярдәм итте. Шуннан инде без аның белән бик күп шөгыльләндек, бик күп реабилитационный центрларга йөрдек. Балага 5 яшь тулгачтан баланы үстерү өчен авыл җирендә бер нинди мөмкинлек юк. Көн сайын 40-50 километр, 80 километр реабилитационный центрга да йөреп булмай. Йөрибез инде, теге барабыз, 10 көн торабыз, кайтабыз, барабыз, 10 көн торабыз, кайтабыз. Шуннан инде аптырап без Казан шәһәренә чыгып киттек. Башта махсус шундый садиклар бар безнең Казанда, безнең балалар өчен. Шул садикка урнаштык, шул садикта йөрдек. Шунда инде параллель рәвештә центрларга йөрдек. Шуннан инде хәзер мәктәпкә урнаштык. Хәзер без бик күп түгәрәкләргә йөрибез. Барыбер мөмкинлекләр бик күп. Авыл җирендә сезнең кебек авылдан нәкъ баласы өчен шәһәргә күчүчеләр алар күпме? Сез бит бар интернетта аралашасыз. Чөнки авылда мөмкинлекләр юк. Юк, бөтенләй. Әйтергә кирәк. Безнең бүгенге көндә балалар бакчасына йөриләр алар, барсы да. Бит мәктәп яшенә җиткәчтен андыйларның күбесен мәктәпкә алмыйлар. Аларны домашний обучениегә калдыралар. Коррекционныйга, авыл җирендә безнең коррекционный мәктәпләр юк. Коррекционный мәктәпләр алар район үзәгендә. Авылың әле ул район үзәгенә якында булса, тагын машина белән йөртерсең. Алар бик ерак булган чиракта, анда интернетка урнаштырырга тагын әтиянинең барсы да риза түгел бит инде.
Шунлыктан менә бу проблемалар бик күп килеп чыга. Мондый баланың әти-әнисе булу бер сынау булса, әле шул вакытта син авыл җирлегендә яшәсәң, монысы инде икенче хәл итәргә зур сынау. Алар обществодан, җәмгыятьтән читләштерелгән балалар дип әйтергә кирәк бит инде. Ул көне буе өйдә бит. Менә шәһәр җирендә ул әгәр дә бала домашний обучениедә булса да, аның проблемасы ул кадәр күп түгел. Минем танышларым бик күп, алар 10 төрле түгәрәккә йөри, бассейнга йөри, логопедка, дефектологка, аларның көннәре расписание буенча бүлгәләнеп беткән. Ә авыл җирендә барсаң бер кибет, бармасаң бер кибет бит инде ул. Урамга чыгасың тагын. Аның белән бит әле балаларның аны кабул итү дә кирәк. Уйнар өчен, урамга чыгып уйнар өчен. Ә бит шәһәрдә чыгасың, аның кадәр игътибар итмиләр инде анда, уйныйлар бит. Җәмгыять дисез, бадди балага җәмгыять дисез, ә җәмгыять үзе ничек карый икән, без бу сорауга рекламадан соң шулай ук җавап эзләп карарбыз. Эфирда Таянның нотасы тапшыруы һәм әлеге тапшыру зур сораулар белән үрелеп бара. Чөнки соңгы статистика күз салсак, 10%-ка арткан авырушы балалар саны. Менә хәзер инде шундый балаларның әниләре белән, белгечләр белән сөйләшәбез. Луиза, синең соравың бар иде бугай. Әйе, менә белгәнемчә, хәзер үзенчәлекле балаларны каядыр йөртер өчен шул, мәсәлән, логопедларга, ниндидер түгәрәкләргә бик күп акчалар сарыф итә әти-әниләр. Менә бу чыннан да шулаймы? Һәм менә бу сарыф ителгән акчаларның нәтиҗәсе бармы? Ягъни менә бу ничегрәк? Бәлки дәүләт чыннан да ышандырганча яклыймы мондый әти-әниләрне һәм балаларны? Яклый. Дәүләт елга 2 тапкыр реабилитация бирә безгә. Аңа йөрибез, ә булай безгә без Дан ярдәм мәчетендә урнашкан спорт комплексы Данга йөрибез. Безнең гел шундый балалар футбол буенча ул бушлай. Аның буенча без төрле шәһәрләргә ярышларга йөрибез, бушлай. Санкт-Петербург шәһәренә, Нижний Новгород шәһәренә бардык. Барсы да түләнә. Нәрсәгә акча сарыф ителә? Акча шәхси логопедларга йөргәндә, өстәмә рәвештә логопедларга, психологларга, дефектологларга йөргәндә. Менә бездә логопед бар студиябездә. Айгөл, эшләү нәтиҗәләре ниндирәк? Менә ягъни син алып киләләр балаларның, күпмедән соң нәтиҗәсе күренә һәм барманың нәтиҗәсе. Әлбәттә бар. Бу тормышта бер эштә җиңел бирелми. Шуңа карамастан без ничек менә бала килә, танышабыз, үзеңә җәлеп итәсең, һәм дә инде эшли специалист, укытучы, бала шулай тырышырга тиеш, әти-әни һәм бүтән специалистлар. Шул вакытта гына без үзебезнең алдыбызга куйган нәтиҗәгә бара алабыз, җитә алабыз. Мәсәлән, аутист бала белән ниндирәк программа дип әйтәбез, Даун синдромлы балалар белән ниндирәк программа? Нәрсәгә ирешәсез ягъни? Нәрсәгә өйрәтәсез? Төрле бала төрлечә. Мәсәлән, диагностикага килә бала, танышабыз, иң беренче үз-үзеңә җәлеп итү. Шуннан үзем программа төзим, тәк бу бала белән иң беренче чиракта менә мондый максатларга бар ирешергә кирәк. Әкрен генә эшлим, шулай ук әти-әниләр кушыла, әти-әниләр шулай ук дәрестә утыра. Ни өчен? Чөнки алар эш барышын күреп, өйдә кабатларга тиешләр. Сорау туырга тиеш түгел. Әти-әниләрнең бармы менә шундый теге, менә чыннан да бирелеп, менә моны эшләргә кирәк, бала белән шөгыльләнергә кирәк дигән әти-әниләр алар күбрәкме? Я булмаса Юкмы алар дип сорап кара. Барысы шулай инде аларны. Барысы да шундыймы? Я булмаса битараф әти-әниләрдә очрыймы? Юк, Аллага шөкер. Менә шәхсән миңа килгән әти-әниләр балалар барысы да бирелеп, эшлибез. Һәр вакыт безнең минем телефонга һәр вакыт язалар. Менә дөрес эшлибез, видеоларны җибәрәләр. Менә эш бергә барыла. Янып торалар үзләрен балалар өчен. Дәрестә берәр нинди, мәсәлән, цыпа бала килде дә миңа, бер инде ава чыкты икән, безнең өчен зур бәхет. Шуның өчен без ирешәбез, ләкин әкрен-әкрен генә. Егер бармы менә бу нәтиҗә уңыш офыгы
караңгы күренгән очраклар беренче приемда ук һәм сез андыйларның әтияләренә ничек әйтәсез? Чөнки сез бит инде алдан да нидер бер конкрет бер очракка әйтә аласыз. Монда инде күп генә тырышсак та нәтиҗән көчле булмаячак. Андый балалар юктыр. Менә әйтәм бит, авыр балалар бик күп, ләкин барысына да өмет бар. Мин барысына да алынам, Аллага шөкер. Ничек булса да эшлибез, әйтәм бит, әкрен-әкрен адымнар ясыйбыз. Әкрен-әкрен, ләкин ул бар. Һәм безнең нейропсихологыбыз да бар. Менә сез нинди эш алып барасыз, сезгә нинди авырулар, нинди диагнозлар белән мөрәҗәгать итәләр һәм сезнең вазифа беренче чиратта нәрсәдән тора? Менә әтиәниләргә дә файдалы булсын иде. Менә шундый бала булган әтиәниләр нейропсихологка нәрсә өчен мөрәҗәгать итәргә тиеш? Мин яратам авыр балалар белән эшләргә. Ничек иттереп эшлибез? Менә андый балаларның менә шундый понятие бар. Схема тела. То есть алар үз тәннәрен сизмиләр. Аларның координацияләре нарушен бит инде име. Шуңа күрә без беренче вакытта нәрсәдән башлыйбыз? Сенсорный интеграция, ул координация белән эшлибез, без вестибулярный аппарат белән эшлибез име. Теге восприятие, аларның бит инде восприятиеләр бик теге нарушен. Шуңа күрә без беренчедән эшлибез аларның тәннәренең теге чувствительность, восстановление чувствительности өстендә эшлибез инде. И аларның теге понимание, аннары әзрәктән соң иң беренче процесслар нитеп җибәрелә. Балалар киләләр, беренче алар бит инде автобуста барганда утыра алмыйлар, алар үзләрен тота алмыйлар, теге басып матур гына басып тора алмыйлар. Беренче нәрсә сизәләр әтиәниләр. Без больницага килдек, бала матур гына утыра башлады. Без бала белән теге нәрсәле урамдан барганда миңа кулын бирә. Мин ишекне япканда мине басып тора, мине көтеп тора. Качество жизни әйбәтләнә уже, әтиәннәрнең әйбәтләнә. Ну, и нәрсә тагын, нәрсә сизәләр. Әниләрнең теге простой инструкцияларын уже аңлый башлыйлар балалар. И әкренләп восстановление була, крупная моторика и аннары мелкий моторика. И речь теге тоже восстановление. Технологиялар никадәр бездә яхшы алга киткән дип әйтәләр, чөнки менә кайда гына карама, һәм чит ил турында сөйлиләр, нидер югары технологияларны чит илдә җайлы гына, җиңел дип әйтмибез инде. Кыскарак вакыт аралыгында реабилитация эшләп була дип әйтәләр. Бу очракта без җавап бирә алабызмы андыйларга? Бездә барысы да яхшы дип. Яхшы, чөнки хәзер нейропсихология бик алга китте, ул профессия. Ул нейропсихолог бик авыр профессия, чөнки ул баланы фиксировать итәсең, аның тәнен фиксировать итеп, аның двигательный навыкларын төзәтәсең. Шуңа күрә бик нейропсихология безнең алга китә, развиваться итә, и менә шундый нейропсихологлар профессияны алга төрле методикларны берләштереп, бер методикага ясап, балалар белән эшлибез. Менә әйтеп китте бит инде безнең героинябызда психологлар, логопедларга, нейропсихологларга һәм психологларга мөрәҗәгать итәбез дип име. Беренче чиратта менә әти, әнигә ничек кабул итәргә әлеге баланы менә теге сорауга әйләнеп кайтсак, менә нәрсән, чөнки бу иң авыры миңа калса. Ул стадияны үтә кире кага, отрицание бара, иң беренче стадия кире кагу. Диагнозны белде, алар аны кире кагалар. Аннары соң инде аны кабул итә. Кабул иткәннән соң депрессиягә китә, төшенкелеккә бирелә. Төшенкелеккә бирелгәннән соң кайбер әтиәниләр шундый итеп уйлый, бар менә безнең бит инде кайбер балаларыбызны нормага китереп булмый. Шуны тирәнлеген аңламыйлар, ни дәрәҗәдә тирән икәнен. Шуның өчен мин үзем Казан шәһәренең психолого-медико-педагогический комиссиясендә утырам. Безгә балалар килә инде, укуда кыенлыклар булган, һәм дә инде инвалидность оформлять
итер алдыннан киләләр. Алар килә, диагноз куя врач. Диагноз ул шифр. Ә безгә шул диагнозны әйтеп бирергә кирәк. Һәм инде әтиәниләргә нинди белгечләр кирәк, нинди шартлар тудырырга кирәк. Менә бу очракта бик кыен ситуациядә кала әтиәни, һәм дә безгә дә авырлык килеп чыга. Шуның өчен менә монда әйттеләр түләүле центрлар дип. Ә без аларга тәкъдим итәбез түләүсез. Безнең хәзер бар балалар бакчаларында шундый группалар бар, безнең мәктәпләрдә шундый инклюзив класслар, ресурсный класслар бар. Алар шунда барырга куркалар. Нишләп минем балам жүләр түгел бит, анда барырга ди ул. Анда белгечләр түләүсез эшли. Шул ук түләүле эшләрне белгечләр эшли түләүсез. Менә шундый кыенлыклар килеп чыга. Аннары соң инде депрессиягә китмәс өчен нәрсә әйтәсең? Бу бала бит инде сезнең тормышыгызга килгән. Аны хәзер бит инде кабул итә белергә кирәк, ничек бар. Шулай да бит инде бик авыр кабул итәргә. Безнең әле әтиләребез китеп бара шундай очракта. Әниләр үзләре генә кала, ялгыз үстерәләр. Бу очракта инде дөрестән дә менә бала шундый туды дип сез бит балагызны аз яратмыйсыз. Ул бит сезнеке, артык бала юк бит беребездә дә дигәч, әзрәк кенә аңа киләләр, килешәләр, ахырдан килеп әле рәхмәт әйтүчеләр дә бар, дөресен әйткәндә, бик авыр эшләргә әйтәм, мондый балаларның әти-әниләре белән иң беренче чиракта. Безнең менә минем үземнең шундый лозунг бар. Әнигә булыштым икән, димәк мин балага да булышам. Біздің яңа спикербіз, қонағыз бар, өзім кімсі таныштырып, сұрауыңы берсең еді. Вақытыбыз, чүнки озағына айқынлаша программаның түрлі фикір іштәсібіз келе. Реабилиторлық Гүлнара Мәжитова. Менә біздің тапшыру ақырында соңғы сұрауларыбыздың бірсі қалды. Жәмғияттәге қараш. Ул әлі ниндидер жәмғияттің бір ауыр нұқтасы болып тұрады. Эш буенча мин күбрәк балаларны күрдем. Кемнең бик авыр стадиясе түгел. Һәм әти-әниләре аларны китерделәр именно социализация өчен. Алар таза балалар, таза кеше янында үссеннәр дип шулай әйттем. Безнең балалар да бит инде тулы хокуклы бала, нәкъ сәламәт бала кебек. Ул гаепле түгел бит инде ул. Артык хромосома белән туган өчен, ни өчен әле ул кимсенеп яшәргә тиеш? Менә шул сорауны белгечкә бирәм, нәкъ менә. Чөнки безнең халык, татар халык, особенно безнең Татарстан, ул бик толерант, бөтен государствода ничек авыруларга, ничек инвалидларга, ничек олы кешеләргә шул отношение бу государственның позициясын определяет. Шулай. Бездә бу балаларны күрергә тиеш равный булып. Балалар шул группага җиргән, шул балага булыша башлыйлар. Алар аны үзләренә китеп кабул итәләр, һәм ул шул тирәлеккә кереп итә, әти-әниләр дә кабул итә. Монда күбрәк тора бездән, тәрбиядән, гаиләдәге тәрбиядән. Димәк, бала килгән икән, ул бит инде синең кебек булып бара. Аның ниндидер үзенчәлеге бар, әйе. Шуның өчен бу килә безнең балалар бакчасында гаиләдә, иң беренче гаиләдә кабул итү. Монда бит әти-әнидән тора. Теге балалар мәйданчыгында бит әти-әни баласын сөйрәп китә. Бала ул уйный. Айгөл, син нәрсәдер әйтмәкче булайдың? Әйе. Әйтеп үтәргә кирәк. Әйе, дөрес, гаилә, тәрбия әтиенә килә. Менә миңа бер малай йөри ДЦП. Аның әтиен сөйлә, менә Айгөл Маратовна, сезгә килгәнче бер кафеда утырабыз, ирем, мин һәм малай коляскада. Ашыйбыз, сөйләшәбез, ирем белән көлешәбез, ә малай аңлый, ишетә, күрә, ул да көлә. Беркемгә дә игътибар итмибез, менә күңелле утырабыз инде. Шуннан бер ират килде дә, гафу итегез, сезнең обедыгызны түләсәм ярыймы? Без инде теге ничектер рәхмәтебезне әйтеп карасак, шул ират үзенең өстәленә утырды, аның хатыны менә шул ират бит инде һәм 5 яшьлек малае. Әйтәсем килә, әйе, тәрбиядән тора, менә шул 5 яшьлек малай, ул үсә тора, ул менә бу балаларга ДЦП манда, аутизм аларга ул хөрмәт белән карыйчак һәм булышачак. Шуннан да бу сорауны күтәрергә бәлки авырдыр, ләкин ул бу сорауны күтәрү кирәк һәм җәмгыятьнең 21-нче гасырда аңлап җитмәве сәер дә яңгырыдыр, ләкин барбер дә безнең менә бу өлкәдә кешенең аңлавы, мәрхәмәтлелеге өстен чыга бара кебек тоела. Сабырлык теләп калабыз, уңышлар теләп калабыз сәламәтләндерүдә һәм тагы бер зур теләк, балаларыбыз исән-сау булсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт.